Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез тотарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктырту. Бүген безнең программада Казакъстанның Астана шәһәрендә татар-башкорт якшәмбе мәктәбендә яңа уку елы башланды. Нинди эш булса да, яхшы башласаң, шулай тамамлайсың. Укучыларыбыз шатланып, сагынып, чәчәкләр тотып килгәннәр. Көрәшче, тарихчы, галим. Казанда Данир Шәрәфетдинов мирасын барладылар. Менә безнең архив эшен Татарстанда иң беренче реформаны ул башлаган кеше архив эшендә. Сөенечле хәбәр, себерлеләр тагын бер гыйбадәтханәле булды. Әвәл монда Сибир татарларының өсті бәргәр деген авылы булган. Анан монда Сирасовкас ферма салганнар. Монда безнең халык мөселманнар бик күп. Менә мондай мәчет безгә авылда кирәк иде. Әлхәмдүлилlah. Яңа гасыр телеканалы игълан иткән талант бәйгесенә йомгак ясалды. Материаллар күңел биреп эшләнгән, алар барысы да, алар һәркемнең иҗат җимеше, алар һәркемгә үзенә эшләгән кешеләр бик якын, бик кадерле. Инде телевидениегә чыгарлык тапшырулар, алар чыннан да инде алар инҗе бертеге, алар бармак белән генә санарлык булар. Тапшыру ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Кабан Казан үзәгендә урнашкан озынлыгы 10 чакрымга җиткән күлләр системасы. Төньяктан көньякка сузылган 3 өлештән тора. Бирге Кабан, аргы Кабан һәм ерак Кабан. Кеше китә, җыры кала. Үзеңнән соңда халыкка күркәм гамәлләрең белән хезмәт итү инсан өчен зур казанышларның берседер. Сүзебез Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов хакында. Аның архив эшенә, тарих фәне һәм тарихи мирасыбызны, татар йолаларын, гореф-гадәтләрен өйрәнүгә керткән өлеше шактый зур. Без санап киткәннәр ул эшләгән өлкәләрнең бер өлеше генә. Әлеге шәхеснең эшчәнлеге хакында тулырак Гөлия Садыйкова әзерләгән видеоязмада. Бүген Татарстан Республикасы Фәннәр академиясендә Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов истәлегенә түгәрәк өстәл уза. Чара Татарстан Республикасы Дәүләт архивы тарафыннан оештырыла. Дамир Рәүф Шәрәфетдиновка багышланган чара беренче үткәрелә. Быел Россиянең һәм Татарстан Республикасы архив хезмәтләренең 100 еллыгы үткәрелә. Шушы вакыйга кысаларында архив эше белән бәйле төрле чаралар үткәрәбез. Шул исәптән архив Татарстанда архив үсешенә зур өлеш керткән кешеләрне хөрмәт итәбез. Шундый кешеләрнең берсе Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов. Тарих фәннәре докторы, гуманитар фәннәр академиясе академига, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясенең атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясенең мактаулы архивчысы, журналист, Татарстан Республикасы язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреаты. Дамир Рәүф улы Шәрәфетдиновның мактаулы исемнәрен санап чыгу өчен берничә минут кирәк. Аның тормышы вакыйгаларга бик бай була. Бу исемнәр дәрәҗәле бүләкләр үз чиратында әлеге кешенең тырыш, үҗәт, үз хезмәтенә җаваплы караганын дәлилли. Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов белән тагын да якынрак таныштыру максатында күргәзмә дә оештырылган иде. Монда аның мактау хатлары, хезмәтләре, документлары, фотосурәтләре урын алган. Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов 1940 елның 12 сентябрендә Казан шәһәрендә туа. Казан дәүләт педагогика институтының тарих филология факультетын тәмамлый. Хезмәт эшчәнлеген Татарстан яшьләре һәм социалистик Татарстан газеталары редакцияләрендә хәбәрче, аннары спорт бүлеге мөдире булып эшләүдән башлый. 1974-1990 елларда ул КПССның Татарстан өлкә комитетында инструктор һәм партия архивы мөдире вазифаларын башкара. 1990 еллар башында Татарстан журналының баш мөхәррире булып эшләп ала. Аннан Татарстанның яңа тарихына бәйле документларны саклау һәм өйрәнү үзәге директоры. Казан милли мәдәни үзәгенең фәнни эшләр буенча директор урынбасары кебек җитәкче урыннарда эшли. 1993-2005 елларда ул Татарстан Республикасы министрлар кабинеты каршындагы баш архив идарәсе башлыгы хезмәтенә билгеләнә. Менә безнең архив эшен Татарстанда иң беренче реформаны ул башлаган кеше архив эшендә. Ул менә милли архивны тудырды. Аннары
партия архивын саяси документлар, саяси архив документлары архивына әйләндерде. Һәм аннан соң ул инде шушы аудиовизуаль документлар архивын барлыкка китерде. Шушы архивны халык ара мәйданга чыгарды. Башка илләрнең архивлары белән тоташтырып, алар белән аралашып яшәүгә юл ачты. Дистәләгән, йөзләгән документлар кайтты шундан татар тарихына багышланган. Бу чорда гасырлар авазы Эхо веков фәнни документаль журнал бастыруга ирешә. 1995 елда аның беренче саны дөнья күрә. Дамир Шәрәфетдинов 2013 елга кадәр аның мөхәррире була. Бүгенгә кадәр инде 20 ел ул чыгып килә һәм безнең уже 92 номер әзерләнә. Дамирович менә шушы бигрәк тә инде журналда безнең татар халкы, Татарстан тарихына багышланган документларны бастырып, иң беренче мәртәбә аларны безнең галимнәр, аспирантлар да, студентлар да шушы документларны өйрәнеп, беренче мәртәбә шушы гасырлар авазы Эхо веков журналында бастырып килделәр. Дамир Шәрәфетдинов тормышының матур бер өлеше милли бәйрәмебез Сабантуй һәм татарча көрәшне өйрәнү белән бәйле. Дамир Рәүф улының турыдан-туры тырышлыгы нәтиҗәсендә татарча көрәш буенча беренче федерация оеша. Вообще род Шарафутдинов известен именитыми батырами Сабантуев. И вот от этого увлечения пошел дальше интерес уже научный к изучению истоков, происхождения, развития татарских народных праздников и обрядов, обычаев. Он разрабатывал и правила проведения Сабантуя, конно-спортивных состязаний, борьбы көреш. Сам был судьей многократно, судействовал на этих соревнованиях. То есть вот такую методическую хорошую базу оставил. И впоследствии он и свою кандидатскую диссертацию и докторскую посвятил как раз истории развития народных праздников. Дамир Шәрәфетдиновның тарих фәне һәм тарихи мирасны таныту үсешенә керткән өлеше дә бик зур. 16 китап һәм монография, күп кенә документаль повестлар, очерклар авторы, 24 тарихи документаль җыентыкның автор төзүчеләренең берсе. Ләкин инде әгәр мин аның менә шушы яңа авыр булган эшләрен әйтмәсәм, ул дөрес булмас иде. Ул да булса, аның иң беренчесе Солтан Галиевның язмышы. Солтан Галиев ул әлбәттә заманында билгеле халык дошманы итеп игълан ителгән иде һәм соңгы көннәргә кадәр шул дәрәҗәдә яшәде. Менә Дамир иң беренчеләрдән булып, менә шуңа кагылган документларны җыеп һәм аның кемнәр белән яшәгәнен, туганнары кайда, бөтенесендә тикшереп йөргән кешеләрнең берсе һәм инде менә аны чын мәгънәсендә аклауга юл ачкан кешеләрнең берсе. Түгәрәк өстәл барышында Дамир Рәүф улын кеше күңелле, ачык йөзле, якты кеше иде дип искә алдылар. Чарада аның дуслары, хезмәттәшләре, гаилә әгъзалары катнашты. Он был в семье, конечно, очень добрый, но в то же время очень уважаемый. То есть его слово всегда было, естественно, законом в нашей семье. Его все любили, всегда слушались. Воспитывал в первую очередь это доброта. Потом он всегда говорил, нужно много читать для того, чтобы был большой кругозор. Мы с сестрой, конечно, придерживались этого и придерживаемся. Үзеннән соң матур исем, файдалы хезмәт калдыру шәхескә мәңгелек гомер бирә. Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов моңа күркәм дәлил. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Бүтін дөньяга сибелеп гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртучы тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген Астана каласында эшләүче татар-башкорт якшәмбе мәктәбе хакында сөйләрбез. Анда яңа уку елы башланды. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Астана шәһәрендә 3-нче башкала мәктәбендә менә инде 21 ел дәвамында һәр якшәмбе көнендә туган тел дип аталган татар-башкорт мәктәбе эшен алып бара. Аның төп максатлары яшь буынны милли görөв-гадәтләргә өйрәтү, туган телне саклап калу, тарихи ватан белән элемәтләрне ныгыту. Укучыларыбызга уңышлар теләп каласы килә. Әти-әниләренә якшәмбе сайын балаларын мәктәпкә алып килгән өчен түземлек,
Безгә, укытучыларга, яңа кызыклы проектлар, барыбызга да белем дәрәҗәсен ныгайту кирәк. Традиция буенча һәр дәрес туган тел җыры белән башлана. Бүген мәктәптә 4 яшьтән 17 яшькә тиклем 46 бала укый. Дәресләрне 3 мөгаллим алып бара. Белем йортына нигез салучы Зөһрә апа өлкән төркем укучылары өчен татар теле укыта. Дәрес барышында балалар әдәби телдә дөрес сөйләшергә өйрәнәләр, шигырьләр һәм монологлар укыйлар. Ә кеше төркем алфавит белән таныша гына башлаган әле. Кечкенә балалар бик зур мавыгу белән хәрефләрне һәм саннарны дөрес әйтергә өйрәнәләр. Укытучылары артыннан уен рәвешендә яңа сүзләр һәм кечкенә генә шигырьләрне кабатлыйлар. Пока, молодец. Пока. Вокал һәм сәхнә мәдәнияте дәресе укучыларның иң яраткан шөгыле. Әлеге юнәлешне алып баручы Дамир абый үзе кайчандыр бу мәктәпнең укучысы булган. Аннан соң Башкорт дәүләт университетын тамамлагач, балаларны сәхнәдә үзеңне ничек дөрес тотарга һәм халык алдына чыгудан курыкмаска өйрәтә. Балалар белән бергә татар, рус һәм казак телләрендә җырлар башкара. Укытучылар сүзләренчә, әти-әниләр мәктәпкә зур ярдәм күрсәтәләр. Аларның күбесе Астана шәһәренең татар үзәге активистлары. Барысында шул уку елы башлану көне менән тәбрикләйм. Яңа уңышлар теләйм. Балаларга кырыштайнык сәламәтлек, озын гомер теләймен. Укытучыларга да, укучыларга да, бөтенесенә дә, ата-аналарга да. Укучылар укытучылар белән бергә һәр вакыт төрле иҗади чараларда катнашалар. Мәсәлән, бу 2018 елның башында Таң татар башкорт үзәге активистлары белән Габдулла Тукайга багышланган татарча диктант язып, туган телне яхшы белүләрен күрсәттеләр. Киләчәктә дә аларга зур уңышлар телибез. Әдилә Тухбатова, Бауржан Кажаканов, Татарлар, Астана, Казахстан. Шагыйрь һәм журналист Рим Зиннатулла улы Идиятуллин вафат. Ул чын шагыйрь, үткер сүзле журналист, тирән фикерле, ихлас кеше иде. Татар һәм башкорт телләрендә чыккан 5 китап авторы, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Тирән фикерле, нечкә хисле шагыйрьнең якты истәлеге безнең күңелләрдә сакланыр. Мәрхүмнең якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Сөенечле хәбәр: Себерлеләр тагын бер гыйбадәтханәле булды. Әвәл монда Себер татарларының өсті бәргәр дигән авылы булган. Анан монда Сирасовка ферма салганнар. Монда безнең халык мөселманнар бик күп. Менә монда мәчет безгә авылда кирәк иде. Әлхәмдүлилләх, әлхәмдүлилләх, әлхәмдүлилләх. Яңа гасыр телеканалы игълан иткән талант бәйгесенә йомгак ясалды. Материаллар күңел биреп эшләнгән, алар барысы да, алар һәркемнең иҗат җимеше, алар һәркемгә үзенә эшләгән кешегә бик якын, бик кадерле. Ә инде телевидениегә чыгарлык тапшырулар, алар чыннан да инде алар инҗе бертеге, алар бармак белән генә санарлык булар. Тапшыру ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Кабан Казан үзәгендә урнашкан, озынлыгы 10 чакрымга җиткән күлләр системасы. Төньяктан көньякка сузылган 3 өлештән тора. Бирге кабан, аргы кабан һәм ерак кабан. Сөенечле хәбәр: Себерлеләр тагын бер гыйбадәтханәле булды. Яңа Тубыл шәһәре читендә урнашкан Прииртыш бистәсендә тәүге тапкыр азан яңгырый. Мәчет бистәгә иман нуры иңдереп, бизәп тора. Авыл халкы сөенешен безнең хәбәрчеләребез белән дә уртаклашты. Себер туристлары, сәяхәтчеләр Иртыш буе бистәсен, аның гүзәл табигаты Иоанн-Веденский монастыры буенча беләләр. Хәзер мондагы тынлыкка 5 тапкыр азан тавышы да кушылачак.
Бистәдә 5 ел дәвамында төзелгән 4 манаралы Аллах йорты ишекләрен ачты. Архитектура стиле буенча мондагы гади биналардан аерылып торган күркен меценат, әйдәп йөрүче Биктимер Азизов тәкъдим иткән. Ул безгә интервью бирүдән тыйнак кына баш тартты. Хәтта рәхмәт йөзеннән Россиянең Азия өлеше мөселманнары диния нәзарәте медален да алырга чыкмады. Ярдәме өчен әлеге бүләкне Тубыл районы башлыгы Александр Батка да тапшырдылар. Ул мәчет өчен бер тиен дә хөкүмәт акчасы чыкмады, фәкать халык акчасына төзелүе хакында җиткерде. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de açkan kim bu dünyada mescidini salgan tırgan vakitte bir nindi bulsa yerden birse bu dünyada kıyamet dünyaya cennette özüne urun belgilep koygan. Көтүп алынган вакыйгага бүттүн тирә-юн белән әзерләнгәннәр. Чисталык урнаштыру җыю, алдагы көнне бәрәм суеп камыр куялар. Бәлешләр гомумән милли ризыкларны хатын-кызлар бик күп әзерләгәннәр. Мин уже бер ай монда эшләнеп йөрим. Мәчеттә бер үк вакытта 200 кеше намаз укый алачак. Билгеле, ачылган көнне аларның саны күпкә артык иде. Кунаклар башка авыл төбәкләрдән килгәннәр. Без килдек менә Хуҗайлан авылыннан, Табыл районыннан. Хуҗайлан авылы егете менә бу мәчетне төзегән Биктимер Азизов, аңа бик зур ихтирамыбызны белдерәбез, яхшылыгыбызны белдерәбез. Бу мәчетләр гөрдәп торсыннар, шаулап торсыннар, азан тавышлары ишетелеп торсын, кеше üzülмәсен шушы мәчеттән килеп азаннар укыйк. Кеше тартылып торсын, ябылмасын, кеше көнәйгәннән көнәйсен, кечкенәләр, яшьләр шушы мәчеттә килгәле Алла Тәгалә насип әйләсен, иманлык бирсен. Әвәл монда Сибир татарларының өсті бәргәр деген авылы булган. Анан монда Серозавка ферма салганнар. Монда безнең халык мөселманнар бик күп. Менә мондай мәчет безгә авылда кирәк иде. Әлхәмдүлилlah. Элек бистәдә яшәүчеләр җомга көннәрендә шәһәргә юл тотса, хәзер азан урамда яңгырый. Беренче намаз вагазны татар телендә милли үзенчәлекне саклап калу традициясын нигезләп мөфти Нафигулла Әширов уздырды. Тик менә яңа мәчетнең әлегә мулласы билгесез. Намаздан соң халык тантаналы ашка җыелды. Ләйсән Асадретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Ихтибар җәмәгать, Яңа гасыр каналы Талант дип исемләнгән өр-яңа бәйге игълан итә. Яңа гасырда үз тапшыруың турында хыялланасыңмы? Татар телен яратуыңны исбатларга телисеңме? Милли креатив заманча проектлар конкурсында син дә катнаш. Проектыңны Яңа гасыр каналына юлла. Менә шушындый мөрәҗәгать белән чыгып, безнең канал яңа ачышлар ясарга алынды. Талант дип исемләнгән бәйгенең максаты татар телен, мәдәниятен пропагандалау, татар телендә чыгучы тапшыруларны популярлаштыру. Бүген бәйгенең нәтиҗәсе ясалды. Сез бүген кунак ертәгә кем белә ертәгә сез монда начальник булырсыз, төшерүче. Конкурска 30-га якын проект тәкъдим ителгән. 24-се финалга узды. Бик еш шалтыраталар тамашачылар. Менә мондый тапшыру, менә миндә шундый идея бар, менә мин шундый тапшыруны күрер идем. Ягъни халыктан ихтыяҗ бар һәм без аларга мөмкинлек тудырдык. Инде телевидениега чыгарлык тапшырулар, алар чыннан да инде алар инҗи бертеге алар бармак белән генә санарлык була. Шуңа күрә менә шушы конкурстан инде безнең экранга чыгарлык бер проект табылган икән. Бу безнең өчен бик зур җиңү. Талант конкурсы 3 номинациядә үткәрелде. Тарихи, әдәби, музыкаль һәм шоу программа. Жюри составында бик теләп эшләдем. Чынлап та монда бик күп яшьләр катнашкан, мәсүлше шатландырды. Бик күп аларның үзләренең алымнары бар. Umuman алганда Шаян ТВ каналына хезмәттәшлек итәргә яңа кадрлар таптым. Шушы талант бәйгесе аша. Татар яшьләренең авыл темасын күтәрү матур күренеш. Алсу Гыйләҗева мәсәлән үз проектында туган авылы тарихын ачкан. Проектым Сабаш авылы тарихы дип атала. Мин анда төрле идеялар белән башлаганым һәм бигә булышты сеңлекәш һәм дус апа. Мал-туар асый торган зур гына хуҗалык. Менә таныштык әле генә Гейзер исемле үгез белән. Ничек төштең син бу хәлгә? Мин җибәрдем монда авыл халкы ничек яши, аның бизнесы турында. Ни өчен дигәндә, чөнки барыбыз да авылда күбез туган, кемдә булса кайта, ләкин кызганыч күбез авылдан киткәчтен җырларда да җырлыйбыз, авылны сагынабыз дип, әмма шигырьләр язабыз. Ләкин менә авылның ничектер бизнес сфера ягына күрсәтәсе килгән. Авыл халкына да, теге шәһәр халкына да ниндидер авыл ерак бер биткән торак пункты түгел, нәкъ менә бизнес чыганагы, бизнес үсеше шунда. Футбол һәм пенсия. Бу ике сүзне Конкурста тәҗрибәле алып барышлар да кешене сынап караган. Миңа калса, менә
рәхәтләнеп, гаилә белән җыелып, әтиләр, әниләр һәм аларның балалары дип әйтик, хәтта әби бабайлар да бергәләшеп карый торган күңелле тапшырыш итми. Күңелле, яме? Күңелле. Ул шоу программа, мәсәлән, анда бөтен гаилә белән ул тапшыруны карап, нитеп була, андагы биремнәрне чишеп була. Һәм телеэкраннар каршында утыручылар да үзләрен шул вакытта сынап кардылар. Эй, шунда белмисеңме инде, шунда әйтеп җибәрә алмады. Менә шуны тапшыру җитми. Дөрестән дә, шоу программа форматы татар тамашачысына бик якын. Ике уенчы чакырыла. Фул ике уенчы татар мәкальләрен, татар җырларын, татар эстрада җырларын белүдә ярышалар. Икенче видео. Иттек. Батыр Харисов татар шәхесләренә багышланган проектын тәкъдим итте. Аны эшлим яшьләр өчен күпчелек, аларга теге кызыклы булсын, менә нинди дә булса сораулары булса, аларның, мәсәлән, бизнес өлкәсендә я булмаса, телевидение өлкәсендә сәхнәгә чыгу буенча, менә алар белән сөйләшеп, төрле сораулар биреп инде яшьләр шушы видеоларны карап, үзләренә шушы җавапларны тапсын өчен эшләнелгән видеороликлар, видео тапшырулар инде ул. Конкурсның иң зур бүләге 1 миллион сумлык сертификат һәм үз проектын эфирга чыгару хокукы Альберт Шакировка тапшырылды. Беренче рәттә ул сәяхәте белән кызыклы. Ул тарихи урыннар буйлап сәяхәт, татар халкы тарихы белән бәйле булган урыннар буенча. Әлбәттә, анда юлда булган хәлләр, юлда йөрү маҗаралары да чагылыш табачак. Бу инде коры тарих кына түгел, юлда барган вакытта сөйләп узу тарихны. Әлбәттә, аның бер өлеше инде төп өлеше ул тарихи өлеш булачак, икенче өлеше менә шул экспедиция һәм сәяхәт өлеше булачак. Ягъни тегендә яки монда чыгып киткән вакытта кайда тукталырга була, кайда ял итәргә була. Анда инде структура бар, аның ял базалары бармы ул урынның. Ягъни бу инде шундый тарихи туризм дип әйтсәк тә була. Әйе, Яңа гасыр каналы журналистларны үстерә. Талант конкурсы креатив авторларга үзләрен күрсәтергә мөмкинлек бирде. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. Казаныбызда тарихи биналар, истәлекле урыннар бихисап. Алар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Игътибарыгызга Тарихи ватан сәхифәсе. Кабан Казан үзәгендә урнашкан озынлыгы 10 чакрымга җиткән күлләр системасы. Төньяктан көньякка сузылган 3 өлештән тора. Бирге Кабан, Аргы Кабан һәм Ерак Кабан. Татарстан Республикасында иң зур күл булып санала. Аның иң билгеле өлеше шәһәр үзәгендә, Галиәскәр Камал театры каршында урнашкан. Галимнәр фаразлавынча 30-40 мең еллар элек хәзерге Казан урынында Идел елгасы аккан. Соңыннан ул агышын үзгәртеп көнбатышкарак күчкән. Күлләр исә борынгы елга юлы калдыклары, ягъни Иделнең иске үзәне. Күлләр системасының якынча яше 25-30 мең ел. Бу хакта язучы Рафаэль Мустафинның Кабан күле серләре дигән китабында да җентекләп язылган. Кабан атамасы төрлечә аңлатыла. Эзләнүчеләрнең бер төркеме бу атаманы ханның Кабанбәк атлы улына бәйләсә, икенчеләре моны борынгы заманда әлеге күл тирәләрендә кыргый кабаннар күп йөргәнлек белән аңлата. Күл элек формасы буенча кабан башын хәтерләткән дигән фаразлар да бар. Кабан күле белән бәйле бик күп риваятләр яшәп килә. Әлеге күл төбендә Иван Грозныйдан яшереп ташланган хан хәзинәсе саклана диләр. Шәһәр халкы әлеге хәзинәләрне су анасы саклавы, аларны табарга теләгән һәркемне акылдан яздыруы турында сөйләргә ярата. Соңгы елларда күл белән кино режиссерлары да кызыксына. Рус телендә Кабан күле хәзинәләре дигән фильм да төшерелде. Бүген Кабан күле төзекләндерелүдән соң бөтенләй икенче төрле сихрилек алды. Җәяүле сәяхәт өчен уңайлы яр буйлары барлыкка килде. Ял итүчеләргә төрле чаралар, татар спектакльләре күрсәтелә башлады.
Һәр галимнең, һәр шагыйрьнең сүзе җитсен иде һәрбер күңелгә. Җилләр, сулар тавышы шикелле үк үзләренең асыл телендә. Сау булыгыз.